MTV. Сәлам дуслар, ял көннәренә күңелле нокта куеп Татар эстрадасының иң кайнар яңалыклары белән таныштырыйм дип килдем. Эфирда мин Лилиана Ирназарова һәм мин шоу-биз тапшыруын башлыйм. Тапшыруда кызыклы хәбәрләр шактый, бездән аерылмагыз, башлыйбыз. Узып баручы атнаның иң кайнар һәм дә иң шәйнәлгән яңалыгы Элвин Грей белән Гүзәл Уразова арасындагы килеп чыккан низах. Сүз җырчыларның матурым, гүзәлем җырының авторлыгын бүлешә алмау белән бәйле. Барысы да Элвин Грейның Инстаграмга керткән хәбәреннән башланды. Ул Татарстанның атказанган артисты 3 бала әнисе Гүзәл Уразованы әлеге җырның авторлыгын яшерен рәвештә үз исеменә яздыруда гаепли. Мошенник дип яза. Озакта үтми Гүзәл Уразова шулай ук Инстаграм шилтәрендә йылы-йылы яздырылган видео җавап куйды. Biz монда концерт береп ятканчы, дөнья әйләнгән икән дуслар. Үземә килә алмыйчы. Дөресен яздырырга, дөресен сөйләргә булдым сезгә барсында. Радик Юлъякшин миңа ниндидер обвинениялар язып, нәрсәдер мине преступник итеп чыгарган имеш. Нинди кабахатлык бу? Каян чыккан әйбер бу? Күпме кеше алдап яшәргә була? Мин моңа каршы бер сүз әйтмәдем. Бер вакытта да бер сүз әйтмәдем. Чөнки мин Радикны һәм аның продюсерын яхшы кешеләр дип санап, аларны безнең дуслар дип санап, бер вакытта да бер авыр сүз әйтмәдем. Хәлләр моның белән генә тамамланмады. Грей тагын бер видео куеп, Гүзәлнең ник булай эшләүенә җавап тапмакчы булды. Уразова моңа әллә ни игътибар бирми генә Грей белән саубуллашты. Җырчылар бер-берсе белән шалтыратышып аралашканмы, анысы билгесез. Ә менә әлеге низах аркасында ярты Татарстанлы, Башкортстанлы талашып беткәне билгеле. Әлеге постлар астында минут эчендә 1000нән артык комментарий җыелды. Кемдер Радикны хатын-кызны кимсетүдә гаепләсә, кайберәүләр Уразованың кеше җырына каныгуында битәрләде. Татар эстрадасы вакилләре дә бу хәлдән читтә калмады. Аккаунтларында махсус постлар куйды, комментарийлар язды. Бу вакыйганы пиар дип атаучылар да табылды. Пиар өчен булмаса, нигә сөйләшмәгән аның белән? Сразу интернетка куярга кирәк шу. Гүзәлне Аллага шөкер елдагы. Җәмәгать, дуслар, артистлар, коллегалар, артык кыссаң суынырга кирәк. Передаю эстафету Гүзәл Уразовага, Элвин Грейга. Татарстанның халык артисты, Татарстанда авторлык хокуклары өлкәсендә эшләүче РАО җәмгыятенең республика бүлеге башлыгы Зөфәр Хәйретдинов бу эшкә судта гына нукта куялачак дигән фикерен җиткерде. Мин дуслар ни әйтергә дә белмим. Пиармы бу, юкмы әйтә алмыйм. Утсыз төтен булмый дип әйтәләр. Моңа каршы безнең заманда утсыз да төтен чыгарып булуы истә тотырга кирәктер. Вакыт күрсәтер, без көтәрбез. Шоу-бизнеста алдагы 2 көндә ни буласын ачык кына белеп булмый дисәләр дә, мин бераз киләчәккә узып хәбәр җиткерәм. Бер 10-14 елдан сәхнәгне яулап алырда егетләр барлыгын ачыкладым. Татар эстрадасына шәп кенә егетләр төркеме аяк басыр магайын. Раяз Фасихов, Илназ Бах, Фәрит Таишев белән Ландыш Нигъмәтҗанованың уллары алар. Раяз Фасиховның Инстаграм аккаунтында күрдем. Балалар инде практиканы башлаганнар да. Укытучылар көненә дип Таишевларның һәм Бахларның уллары Әнвәр белән Камил һәм Раяз Фасиховның төпчеге Рамазан Түбәтәй триосы астында Вадим Захаровның җырын башкарганнар. Егетләрнең триосы бик шәп килеп чыккан.
афәрин генә дим һәм әлеге триога уңышлар телим. Раязның уллары жырласа, Салават Фатхетдиновның улы Рөстәм Фатхетдиновка авто узышлар жеңе кагылган. Узган атнада егет чемпион титулына лайык дип табылган. Белсәгез, җырчының улы инде күптәннән авто узышлар белән шөгыльләнә. Рөстәм дистәләгән титулларны яулап, бик күп узышларны җиңгән. Һәм менә ул кабат татарстанлыларны сөендерде. Бу хакта Татарстанның халык артисты Салават Закиевич үзенең Instagram шилтәрендә уртаклашты. Рөстәм Чечняда узган автоузышларда беренчелекне яулый. Бу ярышларга Салават Фатхетдинов үзе дә бара. Аның беренче хис кичерешләрен карап үтик. Хөрмәтле дуслар, мин җигрәм Рөстәм янына, улым Чечняда выиграл гонку. Без беренче, Татарстан беренче, Татарстан рулит. Соңыннан хәбәр итәрмен. Соңгы арада популяр булган бүләкләр тарату проекты Барс Медиа компаниясына да килеп җитте. Барс Медиа татар медиа группасы татар эстрадасы йолдызлары белән берләшеп иң шәп кыйммәтле бүләкләр уйната. Катнашу шартлары гади, нәтиҗәләре гадел. Түбәндә күрсәтелгән Барс GIF аккаунтына язылып, шартларын укыгыз һәм кыйммәтле бүләкләр сезнеке. Бәйгенең гомуми приз фонды 100 000 сумнан артык. Җиңүче дә берәү генә түгел. Шуңа күрә, дуслар, бәхетегезне сынап карарга киңәш итәм. TMTV Production коллективы сезне дә, безне дә матур сыйфатлы клиплары белән сөендереп тора. Тиздән зәңгәр экраннарга Рәмилә һәм Рәзилә Батыровлардан минутлары дип аталган җырына да төшерелгән клипы чыгачак. Әлегә аның тизерен карап үтик. Татар эстрадасының тагын бер гаилә дуэты. Айгөл һәм Ришат Шәйхетдиновлар шулай ук TMTV Production коллективы белән берлектә клип иҗат иткән. Хушлашырга ашыкма җырына төшерелгән әлеге клипны тиздән күрербез. Әлегә кыска вариантларын карыйбыз. Uşlaşırga aşığıma Onun meşakkatlerini Uşlaşırga aşığıma Uşlaşırga aşığıma Шоу-биз тапшыруның мин тамашачы буларак яратып караган өлеше ул репортаж. Монда җырчыларның танылган шәхесләрнең яңалыкларын, әллә нинди серләрен белеп була. Менә бүген Дамир Зиннатуллин татарча солянка проектының ачылышы концертыннан кызыклы репортаж алып кайткан. Сәхнә артында ниләр булганын, кемнәр чыгыш ясаганын бергәләп карыйк. Сәлам дуслар, біз бүгін Уникста сезон ачылышы концертында. Мында татар эстрадасының ең популяр артистлары. Артистларның серләрен білербіз, яңалыкларын ашыкларбыз. Мен Дамир Зиннатуллин барысында сезгә җиткерермен. Айгөл, яңа сезонга әзерлекләр ничек, әзермесин? Әлбәттә, инде гадәттә без геләзер яңа җырлар инде яздырдык. Бүген сезон ачылышында мин үземнең теге җәйге хитымны җырладым инде. Чөнки ничектер халыкка ярады ул, ничектер халык яратты һәм инде без ул җырны бүген башкарырга булдык. Әлбәттә әзер. Инде көч туплап
ялда итеп, җырлар да яздырып, яңа сезонга әзерләндек. Күч җыйдык, җәй көне энергия җыйдык. Шуңа күрә инде теге кем әйтмешә ялларда булдык. Эшлисен эшләдек, ашысын ашадык, җәсен эшләдек. Инде көзгә действительно шы сезонны ачу җибәрү, концертлар сезонына ныклап ябышырга көч тупладык. Бик зур сюрприз булачак. Чөнки формат инде без күчә башлаган ска панк форматына кемдер аңлый, кемдер аңламый. Ул менә җиңел ки. Нтап дип җырлана торган. Шул вакытта инде җитди көйләр дә булачак, ләкин менә без тиз көйләрне җырлаганда инде без тулайым яңа форматка күчеп бетәбез һәм инде яңа киемнәр, яңа образлар белән чыгачакбыз. Яңа сезонда нинди сюрпризлар әзерләдең? Яңа сюрприз, ул яңа җырлар, яңа клип тиздән булырга тиеш. Алла теләсә, үзем дә бик көтәм аны. Шуңа күрә көтегез сездә. Мактау тактасы булачакмы? Мактау тактасы да булачак. Бик уңышлы беренче һәм икенче сезон булып чыкты. Шуңа күрә тамашачы сырый. 3нче сезон дәвамы. Шуңа күрә дәвам итәрбез, Алла теләсә. Комментарийларны үзеңез эзлисеңме? Әйе. Ләкин карамадың малайлар? Карадым һәм сине дә чакырырмын. Сезон безне башладык. Аллага шөкер инде әзер. Тора барау программа тагында тулыланып бетә инде. Алла бирсә, Татарстан буенча концертларыбыз башланып китте. Яңа сезон ничек башланып китте? Яңа сезон башланып китте. Шәп. Яңа артистлар белән таныштым. Яңа җырлар яраткан менә инде. Җәй буе тыңлаган яңа җырлар тыңладык. Тере тавышка инде хәзер. Яңа костюмнар тектердек. Менә инде бу шиксез тамашачыны күрдек, теге шатлана торган. Бу беренче концертта көтеп алган хисләр белән мондагы тамашачыны күрсәгез, менә мондай тамашачы. Зур рәхмәт. Нинди яңалыкларыбыз бар? Менә концерт сезоны ачып җибәрдек. Беренче татарча солянкада без бүген. Районнар буенча, республика буенча концертлар булачакмы? Гастрольгә чыгып китәсезме быелгы сезонда? Планнар бар, әлбәттә. Әлбәттә концертлар булачак. График төзелгән миндә? График төзелеп килә. Яңа елга кадәр төзелгән, әле киләсе елга. Яңа елга төзелә башлады. Гомумән нинди сюрпризлар әзерлисез икән? Әйтергә кирәк, без инде Казан концертына әзерләнә башладык. Бик кызыклы һәм үзенчәлекле концерт көтелә, Алла бирсә. Инде берничә ел бергә концерт эшләмәгәч, бу елгы концертны менә аеруча яхшы итеп эшлисе килә. Яңа сезон ачылышы синең өчен бәйрәмме ул? Һәм аны ничек бәйрәм итәргә кирәк икән? Минем өчен бу чыннан да бәйрәм. Ни өчен дисәгез, ул банкетлар, сабантылар икенче әйбер ул. Менә сәхнәгә чыгып, зур сәхнәгә чыгып, тамашачылар белән аралашу үзе бер рәхәт. Мин мәсәлән ничектер энергия алам. Нинди яңалыкларың бар? Яңалыкларым хәзер инде клип төшердек. Алла бирсә инде үзегезгә дә күрсәтербез. TMTV Production клипы. Нинди җырга? Җыр безнең яңа, сез аны ишеткәнегез әлдә юк. Яшәвемнең теләге атала ул. Качан премьера, качан безгә күрсәтәсең? Без инде TMTV Production белән аны яхшы гына эш кертеп алабыз. Төшердек. Алла бирсә инде бер айдан дип уйлыйм, сез күрерсез. Шәшкә сәхнәгә чыгыр алдыннан нәрсә турында уйлыйсың? Ой, бик дулкынландым бүген, аеруча дулкынландым, чөнки яңа җыр җырладым бүген. Арыган йөрәгем дигән яңа үзем язган җыр. Беренчесен уйлыйм, халык кабул итсә ярар дип уйлыйм. Икенчесен уйлыйм, шушы үкчәләремдә басып тора алсам ярар, егылмасам ярар дип уйлыйм. Сезне хәзер җырлап чыктым, салып атам. Сәхнәдә нәрсә эшләргә ярамый? Сәхнәдә төшкерергә ярамый мәсәлән. Белмим. Син качан булса төшкергәң бармы? Минем бар. Җыр арасын, куплетлар арасында булды ул, шуңа күрә бик уңайлы урында булды. Җыр вакытында булса, халык көләр иде, наверное. Бер генә тапкыр булдымы? Бер генә тапкыр. Күз яшьләре кипкән, бәгырем тоташыбыз, әгъбер үтмәгән, күз җаным бераз түк. Күз яшьләре кипкән, бәгырем тоташыбыз, әгъбер үтмәгән, күз җаным бераз түк. Күлмәкләргә килгәндә бу күлмәк яңа, мин моны күргәнем юк. Үзең уйлап чыгардыңмы? Минем күлмәгем гел яңа бидәмир. Әйе, әлбәттә, һәр күлмәгемне мин үзем уйлап чыгарам. Бу күлмәгем бигрәк матур, кем текте һәм ничә сумга төште икән? Рәхмәт матур дигән өчен. Бу күлмәгемне
минем тегүчем бар үземнең. Йолдыз Мөхәммәтҗанова дигән кыз инде ул күп артистларга тегә. Бик ошый инде 2 елдан артык эшлибез аның белән. Ничә сумга төште? Ансын сыр итсәм ярыймы? Юк. Безгә бәяләре кирәк. Сумнары, ноллары белән бергә. Иреккә карама, ирек кирәкми монда. Бу күлмәк почти 50 меңгә төште. Бу костюмнарыгыз яңа, әйме, мин моны күреп торам. Бу костюмнарны каян алдыгыз? Үз сатып алдыгызмы, тиктердегезме? Тиктердек. Ничә сумга? Әлегә бәясен әйтмәделәр, әле яңа гына костюм бу. Дилә әйтегез әле, Булатның киемнәрен, аның костюмнарын син күзләп, барлап торасыңмы? Әлбәттә инде күзләп барлап торам. Аша уза. Шулай да Булат үзе сайлый, аның хәле җифете ярдәм итә. Булар киңәшләр бирәсез инде бер-берегезгә, әйме? Әлбәттә. Булат, Диләнең бер күлмәге яисә ошамады ди. Әйтәсеңме син, яисә матур гына елмаеп әйтмичә каласыңмы? Ничек калып булмый, ошамый икән, ошамый дип әйтәм инде. Монысы менә күбрәк ошый дип әйтәм. Ошамый торган костюмнар булдымы? Ну, андыйлары да булгалады инде. Аннан соң Дилә ул костюмнарны үзе дә әкрен генә калдыра. Я үзгәртә. Илдар, яңа костюмнар алдыңмы? Бу яңамы? Яисә Бу 2000-дә ничәнче елгы костюм инде, күптәнге костюм. Кем әйтмешли, син соңгы тапкыр костюмны кайчан алдың ул? искене яңартып йөрибез. Кайчан алганың бар соңгы тапкыр? Соңгы тапкыр яз көне алдым менә. Димәк әле Ул тегенде генә костюм, ул теге ниләр белән, подтяжкалар белән, шуңа күрә моның җиргә аның шәйбер киясе килми. Бер генә тапкыр киеп чыгасы килә аның шәйберне. Шуңа бик кияргә яратмыйм. Дилия Әхмәтшин ул Мәскәүдә дә, Казанда да, Ижауда да. Син кайсы шәһәр кызы ул? Мин үзем Ижауда тудым, Казанда укыдым, Мәскәүгә күчтем һәм хәзер Волгоградта торам, чөнки безнең анда командировка иремнең. 4 шәһәргә бүленәсең. Күңел белән син нинди шәһәрдә? Күңел белән мин Казанда, монда иң матур шәһәр инде ул, Казан безнең. Дилия, Instagramда фотографиялар күп лайклар җыйсын өчен ничек селфи ясарга кирәк күрсәт әле. Әйдә күрсәтәм инде шулай. Лайкларны санарбыз, тикшерербез, ә сиңа яңа сезонда уңышлар. Зур рәхмәт. Сезгә дә уңышлар. Айгөл, син инде ияләшкәнсеңдер һәр вакытта, мин синең егетләрең турында сорыйм. Бу юлы башка сорау бирәсем килә. Бүген нинди машинага утырып килдең син? Toyota булды ул бугай. Кем белән? Такси. Әллә егетең дип уйлаган идем инде. Тагын шул сорау синдә. Шулпан, егетләрне күргәнсеңдер, сәхнә артындагылар йөриләр. Кайсысын яңа машинага утыртып зур йортыңа алып кайтырга әзерсин? Каяңгыла белеп белдерәсез сез бөтен нәрсәне. Әлегә әзер түгел мин. Карап җирем инде берәр яхшырак, яшьрәк, матуррак булмас икән дип. Бүген Фәрит юк, шуңа күрә бәлки сиңа күз төшмәгәндер беркемгә дә. Бәлки шулайдыр. Фәритне кайтырга әзерме? Бәлки Фәрит мине алып кайтырга әзердер. Монда хәзер шулай китте, монда хәзер кызлар егетләрне алып кайта башладылар. Мин шулай тәрбияләгәннәр мине, әтиәниме рәхмәт аның өчен һәм үзем түгел мине алып кайтырга тиеш дип шуны көттем инде менә хәзер. Син йоклап ятканда Фәрит Низамиевны үзенә Чулпан Юсупова караткан. Чулпан Юсупова белән көрәшергә әзерме син Фәрит өчен? Юк. Кирәк түгелме сиңа Фәрит? Мин Чулпан белән бик яхшы мөнәсәбәттә. Һәм инде алар кавышсалар, мин әлбәттә бик шат булырмын. Театраль солянкадан соң имеш-мимешләр китте. Фәрит Низамиев белән Чулпан Юсупова бергә икән диләр. Бу монда дөрестлек бармы? Әйтмим әле менә, сер булып калсын. Әйт инде, безнең беләсебез килә, анда Айгөл Рәхимова да бик битәгә борчылып тора. Борчылмасын, әлегә бер нәрсә дә юк, бәлки булуы бар, кем белә. Туйларына нәрсә белә китер идең икән? Берән инде сыерны, бәлки кәҗәне. Динара, мине бик кызыксындыра, йөргән егетең бармы? Ул инде сер булып калсын. Сер булып калсын дигән тапшыру бар бездә хәзер. Монда җавап бирергә кирәк. Дөрестик ялам инде. Бармы егетең? Белмим, атырга алам. Юк, әйтмәм. Әйт инде, миңа гына әйт, беркем белми. Юк, сиңа анасын атырырмын эфир буенча. Димәк, егетең бар. Ничә яшаңа? Әйтмәм. Юк, Казаннанмы ул? Юк. Мәскәүдән? Юк. Илназ, туймадыңмы әле буйдак тормыштан? Йөргән кызың барлыкка киләме, юкмы? Туйдым. Юк, дөрес Йөргән кызың бармысың? Менә сайлап бетер булмый әле. Ничә алар? Юк, йөргән кызым юк. Инде тегесе шаяр. Сиңа бит инде кастингта үткәрделәр. Кызлар синең яныңда һәр вакытта да күп. Һаман буйдак син. Олапайларга да каршы түгелмиз. Ләкин алар кияүдә. Сине димәк 30 яшьтән артык кызлар, апалар кызыксындыра. Нишләп миңа үземә 30? 35-тән булсын, яра. 40-тан артык апалар сине кызыктыра, алайса. Ходай нәрсә бирә инде. Ходай
бабай нәрсә куша, качан куша. Илназ гаиләсе бәби көтә дигән имеш-мимешләр йөри башлады. Бу дөресме, юкмы? Дөрес хәлме? Нәрсә диләр әле? Теге ут төтенсез булмыйдылармы или төтене утсыз булмыйдылармы? Шуңа күрә мин ишеттем моны. Каян барлыкка килде бу гайбәт? Белмим. Честно, үзем теге дөресен әйткәндә, үзем дә ишеттем дә шаккаттым, сөендем, көлдем. Бирсен Ходай. Малай булуын теләдеңме, яисә кызмы? Синдә инде 3 малай бар. 3 малай бар инде. Без инде хәзер кем әйтмеши булсак, только кызга гына барабыз. Принципиально, Ни өчен? Ну, малайларны үстерү, малайлар тәмен белдек, хәзер кызлар тәмен татып карыйсы килә. Шуңа күрә, Алла бирсә, Ходай кушса, Алла теләсә дип әйтегән димә шулай бит инде, Булыр, барысы да амин дигән сәгатенә туры килеп кабул булыр. Илшат Хәмәдиевнең югалып торуының төп сәбәбе ул да булса, менә мондый шибәр мөлаем бала, әйме? Әйе, Аллага шөкер. Ничә яшь инде сезгә? 10 ай гына булды әле. Ләкин микрофонга тартыласың инде. Синең күк җырларга яратыр инде. Җырлый да, бии дә уже. Яңа сезонга әзерлекләр ничегрәк? Аллага шөкер әзерләнәбез инде югалып торудан инде кире кайту юлында һәм инде яңа җырлар, яңа проектлар, программалар төзеп рәхәтләнеп җырларга эшләргә. Бу проектның исеме ничек икән? Бу проектның исеме Дарина. Кем уйлап тапты исеме? Әнисе белән икәү уйлап таптык. Казан егетләре, сездә күптән түгел генә бәйрәм булыбызды, Айдарны иләндердегез. Ничек туйларыбызда, Айдар? Әйбәт өлештә генә хәтерлибез. Но барысы да шәп булды, егетләр белән бергәләшеп, матур иттереп гөрләдек. Алар алып бардымы? Юк, бергәләп алып бардык шунда. Бик күңелле булды. Егетләр, нәрсә бүләк иттегез Айдарга? Айдаргамы? Үзебезне үзем бүләк, үзем генә бүләк. Хәзер сез эшегез дә иләнгән. Бер егетегез генә иләнмәгән. Әйтегез әле, аңа иләнергә кирәкме, яисә юкмы? Юк, ашык майнер юк, кирәкме? Ни өчен? Ну, яшь әле ул, өлгерер. Ә ул туйда булдымы? Булды, әлбәттә. Син үзең шәхсән нәрсә бүләк иттең? Мин үзем җантынычлы бүләк иттем Айдарга. Ә үзеңнең иләнәсең киләме соң? Юк, әлегә килми. Егетләр, әйтегез әле, Айнурны яхшы беләсездер. Айнурга нинди кызлар килешә икән? Айнурга эшли торган тырыш өчен авылда туып үскән кызлар кирәк. Әле Айнурга дигән кыз тумаган дип. Тумаган дип, әйе. Соңгы тапкыр минем белән интервьюда син татар эстрадасын бер дер селкетәм дигән идең әле. Дер селкеттең миндә? Селкеттем, әйе. Ой, бик күңелле булды. Без комментарий, комментарийсыз. Пиар булды. Пиар булды, мощный булды. Шәһри Казан газетасына интервьюда син тиздән өйләнәм, ләкин татар эстрадасыннан бер кемне дә чакырмыйм дигәнсең. Димәк, бөтенесе белән әрләшеп беттең һәм берсе белән дус түгелме? Юк, бөтенесе белән дус. Мин аларны чакырмыйм димим инде. Теләк булса килерләр. Белмим инде, ничектер әйтергә. Ләкин синең туйың турында белмәячәкләр. Туй турында беркем дә белмәячәк. Илдар, сиңа кичкенә генә блиц, ул да булса сиңа җавап бирергә кирәк булачак, озак уйламыйча. Әгәр дә миңа суксалар, мин үләм. Әгәр дә мин авыл председателе була калсам, мин нишлим? Эшлим. Әгәр дә мин акча атсам, мин. Әниләргә, әтиләргә бирәм. Әгәр дә мине яратмасалар, мин. Мине яратмасалар. Белмим. Тәти Лаунж рестораны Илназ Гариповныкы дигән сүзләр йөри. Дөрестән син аның директорымы? Юк, мин Тәти Лаунж ресторанының директоры түгел, ул минем бик яхшы танышымның рестораны, чәйханасы. Ләкин андагы атнага бер үтә торган тәти кичә, ул без оештырып җибәрдек аларны. Аны беләсезме, нәрсә бу инде реклама рәвешендә түгел, бу дөрестән дә менә татар яшьләре җыела торган урын. Анда үзеңнең сөйгән ярыңны чыратырга мөмкинме? Әлбәттә. Әлбәттә. Син һаман чыратмагансың. Без анда эшлибез. Алсу ябыга, Азат ябыга. Алайса сездән бер яхшы ябыгы ысулы кирәк. Әллә нәрсә түгел инде ул көнгә 5 тапкыр ашарга, су эчәргә. Нәрсә ашарга? Ризык ашарга. Ризыкның ашый торган вакыты бар. Кайбер ризыкларны көндез ашарга кирәк, кайберләрен кичен. Ничә килограммга ябыктыгыз? Ой, мен адам ничә тиеш? Үлчәү ватылган, белмибез. Гастрольләр башланып киттеме? Инде концертлар оештырыламы? Гастрольләр ебер атна инде Башкортстан якларында без йөреп кайттык. Менә инде Уникска килдек беренче концертка, Солянкага. Һәм инде иртәгә тагын чыгып китәм 3 атнага. Концертлар куеп өлгердеңме инде? Кайларда булдың?
концертлар әле пока куймадык, но менә бу солянкаларда, ниләрдә генә пока тора-бара билгеле була инде ансы. Син бит гастрольләр белән чыгып китәм дигәнең, концертлар оештырам дигәнең буламалар? Булачак, но әз генә соңрак әле. Конкретно булгач үзем язып куям инде, әйтәм, кайларда ничек. Рамилне чакырдым. Мен әйтәм кайтасын килмиме, чөнки концертларга килгән сайын һәрбер концертта Рамилне сорыйлар. Рамилне сорауын түгел, дуэтны сорыйлар безнең. Илмир Сөләйманова янына кайтырга теләк юкмы? Теләк юкмы дип ул чакыра инде, менә әйдә бергә куйык әле, дуэтны сорыйлар. Не ди, бәлки кайбер концертларда булырмын да, точно әйтә алмыйм пока. Берәйбердә. Уфа Казан вакыты аерыла. Хәзер монда кич, сездә инде төн йокы килмиме, егетләр? Юк, килмей, чөнки без бүген соң тордык. Без Татарстанда гастрольләрбез әле Татарстанда, чөнки без әле Татарстан вакыты белән яшибез. Татарстан вакытына инде күнегеп киләбез. Авырмы менә күчү, ияләшү? Ну, ияләшү авыррак, бер атна, бер ике атнадан соң ияләшә башлыйсың. Беренче вакытларны авыррак, аннан соң өйрәнеп китәсең. Егетләр, мен сизеп торам, сез бер-берегезне әзрәк кенә тегеп бүлдереп аласыз. Әле ияләшмәдегез менә, интервьюлар бирергә. Икебез дә лидер булырга тырышабыз. Безнең шул бер-беребез белән ярышу аркасында үсеш тә бардыр дип уйлыйм. Төрле интервью алганда вакыт чикле, һәрбер безнең үзебезчә әйтәсебез килә, үзебезнең позицияны, үзебезнең мнение бар, шуңа күрә әйтеп җитешәсе килә. Егетләр, сез урыннар белән алмашып, кызлар белән шаярганыгыз бармы? Әлбәттә бар, яшь чагында була инде, ничек булмасын. Берсен сөйләп китегез, ничек булды? Озак история инде, монда сөйләп торып булмас, наверное. Хәзер өйләнгән. Кызлар бутыйлармы сезне? Бутыйлар идеме? Хәзер бик бутамыйлар инде. Хәзер үсә торгач аерыла башладык. Ничектер? Сезне ничек аерырга менә? Мин әлегә аермыйм. Сиңа Айдар дидем, ә син Алмаз. Алмаз. Менә инде. Ну ничек аерырга? Мин матуррак җырлыйм инде. Юк, ни гел Алмаз җырлый ди. Менә ничек аерырга Алмаз. Син матуррак җырлыйсың, син матуррак сөйлисеңме? Мин матуррак баяндавым. Радиосының туган көнендә без Артурны күрмәдек, Марат кына җырлады. Артур Марат дуэты тарала дигән имеш-мимешләр йөри башлады. Бу дөрес хәлме, юкмы, ишеткәнегез бармы? Мин вообще беренче тапкыр ишетәм. Монда дуэт таралса бит, аннарсы все, эстрада бетә дигән сүз бит. Артур, син кая югалып бирдең ул? Мин югалмаганмындыр. Мин китеп торганмындыр каядыр. Юк, ширләде ул көнне иттереп. Кадерлисеңме? Ширләдең син. Температуралап яттың. Истә түгел. 27 октябрь дуслар. Без сезне көтәбез, киләсез килергә тиешсез. Татар радиосы хитлары концертында Артур Марат булабыз дип вәгъдә итәләр. Шулаймы? Әйе, без сезне 27 октябрь көнне көтәбез. Килегез, көтәбез. Сез хәзер телевидениедә, радиода күбәйдегез. Кызлар арттымы? Мәхәббәт аңлатучы кызлар күбәйдеме? Әлбәттә. Шуннан да кызлар яза, кызларга рәхмәт. Без аларга ял бирергә тырышабыз. Егетләр, сез бүген шоу бизнесның акулалары янында, алар янында үзегезне ничек хис итәсез? Шуны әйткәндә берничә ярты ел элек кенә без аны телевизордан күреп кала идек һәм менә бүген күп артистлар белән таныштык һәм дуслашып та өлгердек кайбер артистлар белән. Алина, җырлап төштең, нинди җыр башкардың? Җырлап төштем, Аллага шөкер, 1000 тапкыр гафу үтенәм, яңа җыр башкардым. Яңа сезонга син әзерме? Әзер. Ничек әзерләндең? Җырлар яздырдым. Ничә җыр яздырдың? 5 җыр яздырдым. Гомумән сезонда ничә күлмәк алмаштырасың син? Сезонда ничә концерт шуны хәтле алыштырам. Син вәгъдә биргән идең, сентябрьдә без ремонт ясап бетерәбез дә, яңа өйгә күчәбез дигән идең. Күчтегез минде? Юк, әле дөресен әйтәм. Әле күчмәдек. Ни өчен? Чөнки ясап бетерәсе яклар бар, әйберләр бар. Кышка хәтле күчәсез минде? Күчәбез, Алла бирсә. Сезон ачылышы концертында Татарча Солянкада Айрат Ильясов һәм Гөлназ Сафарова алып бара. Сәлам, ничек хәлләр? Аллага шөкер! Диләгез, эмоцияларыгыз ничек? Концерт ничек? Концерт дөресен әйткәндә бик әйбәт, бик күңелле бара. Тамашачының сагынып килгәне күренеп тора. Молодцы, алкышлыйлар, рәхәнә бийләр. Артистлар ничек? Артистлар үзләрен ничек күрсәтәләр? Бик яхшы, алар яңа җырларын да әзерләгәннәр. Үзләренең җәй буе радио, телевидениедән яңгырап килгән җырларын да башкаралар. Барысы да бик яхшы, халык яхшы кабул итә. Без инде күп сөйләмәскә тырышабыз, әз генә сөйләп, җырчыларны шундый яхшы соуста тәкъдим итә барабыз. Костюмнарга килгәндә,
күлмәкләргә килгәндә иң стильле кемнәр иде бүген? Егетлерden en stilli kostüm Ayrat İlyasov'da, kızlardan en stilli külmek ol minde. Damir, sebebinde konkurensiyadan tış. Sen elbette number one. Bu konsertni kutib oldingmi? Bu konsertni kutib oldim. Chunki sezon boshlandi. Sezon boshlandi bilan yangi zo'r konsert, bu bitingi konsertlarning bir zo'r konserti. Munir bilan sizning gastrollar davom etami? Apipa show bo'lashaqmi? Davom etadi. Mana hali bugungina qaytdim. Ertan biz Kungur yoqlarida edik. Davom etadi. Apipa show 2da bo'lashaq. Leyla, G'umar, ular qo'ya. Seni qaradilarmi? Seni ko'rdilarmi bugun konsertda? Konsertda? Yo'q, konsertda ular konsertda o'tirmaylar endi kichkina bolalarga bek og'ir. Bunday zo'r konsertda bek uzun konsert, artistlar ko'p, lekin kichkina bolalar baribir konsertda og'riy. Ular hozir kim bilan? Ular hozir aytilar bilan. Ular sening chiqishlaringni qarab, endi bo'lsa baya beralarmi? Leyla biroz shilta bildirami, yeysa maqtaymi? Leyla maqtay, o'z bolalarim maqtaygina endi seni. G'adatda bit Instagramda ko'ramiz, Leyla unda shiltada bildirib qo'ya, aytisini ko'ramiz biz ana. No aytaydi, o'z fikrlari bor, bolalarning aytalar. Ol baribir tek o'ynab kulib gina сөйләшәбез endi shunga ko'ra. Landish, sendan bu sezonda ekstravagant, o'zinchalikli, qisqa etakli, bilmayman, shunday kostyumlar kitarga to'g'ri kelarmi ekan? Mana qararsiz endi. Hozir aytib bitirmayman. Bularga teshindi. Qararsiz. Yangi sezonda artistlarimizga tilaklaringizni yetkazinglar. Yangi sezon endi borsida tag'in bir yilning bizning uchun artistlar uchun tag'in bir yil boshlanadi degan so'z. Yangi sezon biz buni kutib olamiz. Butun shu sezon oldindan bir qoti ishli artistlar orasida endi jirlar ijod etamiz. Bu estradaning tag'inda motor jirlarga boygan bir mezgil deb aytasiz kelar. Shu vaqtda kichkina chechak otgan kabi jirlarda chechak otib chiqa boshlaydi. Borsida dong'ishlar tomoshachilarni kutib qolamiz konsertlarimizda, har birimizning de barımızın zallarımız to'la bo'lsin. Do'stlar, sezonning birinchi konserti oxirina yaqinlashdi. Artistlar bilan aralashdik, ularning sirlarini bildik. Ham endi barig'izni da yangi konsertlarda kutib qolamiz. Bizning bilan bo'ling'iz. Men Damir Zinatulin, sog' bo'ling'iz. Paka-paka. Бүгінгі міне шулар қызықлы репортажны көрсеттім, яңалықларны жеткірдім. Инді сау болашық. Мен Лилияна Ерназарова. Сізге продуктив іш атналары тілеп қалам. Келесі атналарда көрішербіз. Біздің білен болығыз. Шоу біз йылдызлар тұрында барысында біләбіз.